Nersede bu min bilen bayram bugün, bayram bugün. Nersede bu min bilen bayram bugün, bayram bugün. Ortada gördüm kıyamgan ettegiden balkuan. Bu kiyimgendir dedim bayram bugün, bayram bugün. Bu kiyimgendir dedim bayram bugün, bayram bugün. Yar başından tınladım minber sunan dokanların. Söyleşeler uzara bayram bugün, bayram bugün. Söyleşeler uzara bayram bugün, bayram bugün. Tınladım ekrengine İskender bayram güncilin. Ansıda silit dağın bayram bugün, bayram bugün. Ansıda silit dağın bayram bugün, bayram bugün. Мәңгі яшәр, йолдыз булып, озак нурланып, йөрәгендә аның татар моңы. Мәңге үлми торган саф моңнар. Ул саф моңнар еллар һәм шырларның кайнар җаны аша саркылган. Жаны барның җирдә җыры булыр, бәйрәмнәре булыр мәңгегә. Без бәхетле, без шагыйрьле халык, без тукайлы халык гомергә. Туган теле белән тел ачылган, дәшә үзенә кырлай урманы. Шүрәлеләр белән кити-кити уйнаганнар батыр уллары. Тарих бик күп исемнәрне белә. Бик шәхесләргә дөнья бай, сәнгать дөньясында маяк булып, мәңге яши, яшни, яшь Тукай. Чал иделдә бызлар ташкан чакта, килгән чакта җиргә җылымай, шигырь бәйрәмнәре үткәрәбез. Безнең күңелләрдә син Тукай. Салкын кышлар үтеп яз килгәндә, җылы яктан кышлар кайтканда, туган көнең синең биек Тукай, тугры халкың итә тантана. Туган җирең, халкың турындагы шигырьләрең мәңге яшь синең. Син үзең дә безнең күңелләрдә япь-яшь Тукай булып яшисең. Enkem'nin teli dünyada көп нәрсе білдім. Сен туған тел арқылы ең әлік бұл тел білен әнкем бишікте келеген манарды дәр бұя әнкем хикәйе сөйлеген. Туған тел сен her vakitte yardımın bilen sinek kışkıneden anlaşılgan şatlığım kaygım benim.
tilsinde bulan in ele kullandığım yarlıgalı dip özüm hem etken etkemne hıda. Bu bayram жылда мына Шушан майданда уза. Район кайткандан бери. Шуңа күрә бу бер матур традицияга әверелде. Мин сезне шундый матур бәйрәм белән котлыйсым килә. Альберт Илгизарович Рахматуллин исеменнән, район башлыгы исеменнән һәм инде шәхсән үз исеменнән. Чынлап та бу бәйрәм безнең милли бәйрәмебез. Безнең Габдулла Тукай бийек шагыйрыбызның туган көне, туган тел бәйрәменә әйләнеп килә, шигърият бәйрәменә әйләнеп килә. Бүген бу бәйрәмгә шигъри җанны, шигырьләр җыраткан кешеләр килгәндер дип ышанам. Бәйрәмебез мөбарәк булсын. Һәр елда шушындый матур бәйрәмнәр узып барсын. Бүген бөтен Татарстанда һәм Россиянең күп төбәкләрендә кая татарлар яши, шунда бу матур бәйрәм уза. Шундый бәйрәм чаралар уза. Шигырь бәйрәмнәре, туган тел бәйрәмнәре. Бу безнең туган телебезнең бәйрәме. Шуның белән сезне котлыйм. Һәм инде һәрберебезгә иҗади уңышлар телим. Bizne hayriye tatlı adı Atakay Haribilen gece. Bizne hayriye tatlı yaşayabilen Münne gece kavapta tezeden Hayran eşebilen konak gider Gece Ahmet Tukui sakallısı gider. Edeye akmayı yansın, atayakın bir tal, ama tutma tutak. Asa esesin bulay, min biter kışkene, min tuğan kayciki oya bu iyi eşkene. Yok kiremin, min oynasın diye, bunlarda yaparsın diye, bunu olmayısın diye. Ey may, Tavşaşay, juay gajashalu katay katkash buna, eşbüjashalu. Адула Тукай, киска озорница. Поглядела за дело, не на шутку, помига, распорёд свет умела, у нее в руке игла. Кукле праздничное платье, торопится она, или вздыхает кукла, как обновка мне нужна, а рядом киска озорница, притаилась не дыха. Смотрит киска на катушку, вот игрушка хараха, как ухильнется, а киска тут как ту в один прыжок, и ее закатит уголок, и нитки спутает в клубок. Никакой не печали, и заботы никакой. Киска озорница, все играла день лишкой. Габдулла Тукай, забавный ученик, а ну-ка, Аквай, получился. Встань назад, не надо посидеть, ну-ка не качайся, держи прямо спину, закинь меня беспокойно, я же маленький щенок, месяц-два, когда я родился, я недавно сосунок, нет, не надо, я не хочу заниматься ерундой, лучше пойду на травку, поваляюсь и домой. Dünyaya nur berkele, uyan ağlar ah
ağaçlar, kuvana alma ağaçlar. Önce şişekler kala, jiller ise safkada. Tağın jile gümüş gülle, bizde tuğadı yaktıda. Önce şişekler kala, jiller ise safkada. Tağın jile gümüş gülle, bizden tuğadı yaktıda.